Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм бүгенге көннең төп темалары хакында кыскача. Узган елны сыйфатсыз алкоголь куллану аркасында 40 шәһәрдәшебезнең гомере өзелде. Ялган алкоголь сатучылар белән ничек көрәшәләр, Гүзәл Шихапова ачыклады. Барлыгы 24 кеше, Чаллыда тагын 2 кешегә дуңгыз гриппы диагнозы куелды. Авырудан саклану өчен нинди препаратлар кулланырга? Белгечләр фикерен хәбәрчебез тыңлады. Монда бер нинди күңелсезлекләр дә юк, теге пычраклыклар да юк монда. Чаллы Татар драма театры премьерага әзерләнә. Шәһәрдәшебез Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча куелган спектакльне кайчан карый алыр, хәбәрчебез белде. Чаллы тэквондочылары Россия беренчелегендә катнашачак. Сайлап алу ярышлары шәһәрдәшләребез өчен уңышлы булды. Кайын бөреләре һәм кызыл бурыч төнәтмәләре үлемгә китерә. Хәзер спирт кушылган бу лосьоннар адым сайын сатыла. Шәһәрдәшләр еш кына аларны дәвалану өчен түгел, исерткеч эчемлек буларак куллана. Узган ел Татарстанда 1000-нән артык кеше сыйфатсыз алкоголь эчеп агуланган. Шуларның 400-гә якыны вафат. Шәһәрдә дә статистика куандырмый. Контрафакт алкоголь сатучылар белән ничек көрәшү була, хәбәрчебез Гүзәл Шихапова ачыклады. Аяк киеме ремонтлый торган урыннар, комплекс эчендә урнашкан кечкенә кибетләр, шешә кабул итү урыннары, җир асты аша чыгу юллары, халык телендә фанфуриклар дип аталучы бу сыекчаларны нәкъ менә шундый урыннарда саталар. Элегрәк сатучылар камерадан битләрен яшерсә, ишекләрен бикләп куйса, хәзер үзләренең товарларына курыкмыйча реклама ясыйлар. Есть березовые почки, лосьон, косметическое средство. Теперь есть настойка перца для укрепления волос. Косметическое средство. Это лосьоны. Для питья это непригодно. Женщины покупают тоже. Приличные женщины покупают. Ну, как я могу сказать об этом человеке, что он пьющий? Сатучы моны эчү өчен түгел, дәвалану максатларында куллану өчен сатабыз дип акланды. Бәяләре 18 сумнан башлана. Лосьоннарны сату өчен махсус документ кирәкми, парфюмер косметик продукция ирекле сатуда. Шуңа күрә сатучылар бер яктан законга каршы килми. Продукция сертификатын сорап торучылар сирәк яки бөтенләй юк. Шәһәрдәшләрнең күбесе мондай эчемлекләрнең кая сатылганын белә. У нас 49. 49-нчы комплекста төне буе саталар, бирдә дә шулай ук. Нормальным людям, по-моему, неприятно. Бер кемгә дә фанфуриклар сатып торулары ошамый, моның белән көрәшергә кирәк. Знаем и видели, как продают. Күргәнем дә бар, без төннәрен исерекләр тавышына йоклый алмыйбыз, җәен тәрәзәне ачып булмый, фанфурикларны тартынмыйча саталар. Әлеге лосьоннарның составында зарарлы матдәләр бар. Узган ел шәһәрдә 151 кеше суррогат алкоголь белән агуланды. Шуларның 40-ы үлде. Наил Мәхдиев фанфуриклар белән көрәш һичшиксез дәвам ителергә тиеш дип белдерде. Ту работу по сносу ларьков. Фанфуриклар суррогат алкоголь сату урыннарын юк итергә кирәк. Мондый чаралар Казанда да уздырыла. Закон бозучы объектларга игътибар зур булырга тиеш. Мондый сәүдә урыннары һәр районда да бар. Республикада хәзер контрафакт алкоголь сату урынын халык контроле порталында күрсәткән кеше акчалата бүләкләнә. Моның өчен әлеге урында 10 литрдан 100 литрга кадәр алкоголь сатудан алынырга тиеш. Әгәр сәүдә ноктасында законсыз сатылучы алкоголь күләме 100 литрдан артса, урынны күрсәтүче 2000 сум акча эшли. Законсыз алкоголь сату буенча җинаять эше кузгатылса, 3000 сум акчалата премиягә лаек буласың. Бу максатларга Татарстан бюджетыннан 1 миллион сум акча бүленгән. Әмма бу акциядә катнашучылар саны күп булмаска охшаган. Я не умею фотографировать. У меня хоть фотоаппарат есть, я не умею фотографировать. Вы знаете, я не наблюдала таких случаев, поэтому... в общем-то, я за здоровый образ жизни. Это надо же специально стоять и караулить. Нет, если вдруг попадется. Но если вдруг попадется, ведь телефон не всегда под рукой. Лосьоннар дәвалау максатларында кулланылганга күрә, аларны тәүлек дәвамында саталар. Сатып алучының яшен дә сорап тормыйлар. Белгечләр яшүсмерләр дә бу эчемлекне куллана башлар дип борчыла, чөнки балалар арасында алкоголь куллану очраклары еш күзәтелә. К сожалению, продолжается регистрироваться. Кызганыч, әмма 12-17 яшьлек балалар арасында алкоголь белән агулану очраклары теркәлә. Әлегә 22 шундый очрак. Балалар алкоголизмы куркыныч нәрсә. Әлеге проблема бик кискен тора. Организм үзенчәлекләрен исәпкә алсаң, бала алкогольгә тиз ияләшә. Шәһәр мэры сыйфатсыз алкоголь белән полиция хезмәте дә, алкоголь инспекциясы да, прокуратурада көрәшергә тиеш дип белдерде. Белгечләр, шәһәрдәшләр үзләре дә игътибарлы булырга тиеш ди. Лосьоннарны дәвалану максатларында бары тик даруханәләрдән алырга киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар.
Бүгін дуңғыз гриппі диагнозы шәһәрдә тагын 2 балаға құйылды. Аларның берсенә 6, икенчесенә 12 яш. Хәзер H1N1 вирусы белән авыручылар саны 24 булды. Инфекция юктыручыларның иң кечесенә 10 ай, иң өлкәненә исә 57 яш. Шулар арасында 2 йөкле хатын-кыз да бар. Вирусны юктырмас өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Ә кыйммәтле даруларның арзанрак аналоглары бармы? Хәбәрчебез күзәтүендә. Сәламәтлек өчен акча кызганыч түгел. Вируска каршы препаратлар сатып ала башласаң, 500 һәм 1000 сумны чыгарып салырга туры килә. Әмма даруханәләрдә арзанрак аналоглар да бар. Профилактик максатыннан арзанлы препарат ремонтадин эчәргә, оксалин майын борынга сөртергә тәкъдим итәбез. Инде авырган очракта грипп симптомнарын давалау кыйммәткәрәк төшәчәк. Шулай да ютәл, температура, тамак авыртуларыннан препаратлар алганда, гаилә бюджетын янда калдырырга мөмкин, ди даруханә белгечләре. Альтернатива буларак без күптән оныткан препаратлар. Мисал өчен ютәлдән мукалтин, әмма сатып алганда авыруның ни дәрәҗәдә булуына игътибар итәргә кирәк. Даруханәләрдә еш кына иммуномодуляторлар тәкъдим итәләр. Бу препарат организмда интерферон эшләп чыгара һәм иммун системасын ныгыта. Медикамент 300 сум тирәсе тора. Белгечләр грипп һәм кискентен юллары авыруыннан ярдәм итми ди. Алар профилактика өчен генә. Иң мөһиме препаратларны фармацевт түгел, ә табиб билгеләргә тиеш. Чөнки грипп вакытында кайбер даруларны эчүдән файда юк. Грипп белән беренче булып авырталар, кемнәр прививка алмаган, аннарысын кемнәр здоровый образ жизни алып бармый. Сөйлесе, без беренче авыруның беренче симптомдарын күрәбез икән. Бу инде температура күтәрелү, баш авырту, мускулларын авырту, слабость барлыкка килү. Шуның өчен үзегез лечение белән заниматься кирәкми? Дуңгыз гриппы авыр кичерелә, баш миенә үпкәләргә зыян килергә өзлегүләр булырга мөмкин. Инфекциядан саклануның иң беренчел һәм мөһим чаралары җәмәгать урыннарында битлекләр киергә, кулларны ешрак юарга кирәк, ди табиблар. Илсия Валюлина, Гүзәл Шигапова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Междуречье торак комплексын төзү буенча проектлар шәһәр төзелеш советында күп тапкыр каралды. Тик җир хуҗасы да, архитекторлар да бердәм фикергә килә алмады. 28 өлешче 17 А25 йортының төзелеп беткәнен көтә. Торак комплексы проблемалы. Бердә төзелеш 2008 елда ук башланган иде. Әмма төрле сәбәпләр аркасында туктатылды. Хәзер җир яңа инвестор Алексей Горшков кулында. Ул йортларны кыска вакыт эчендә өлгертергә ышандыра. Әмма өлешчеләр белән проблема хәл ителде дигәндә генә архитекторлар бу җир алтын мәйдан дип каршы чыкты. Бүген әлеге комплексны төзекләндерү буенча 9 проект тәкъдим ителде. Наил Мәхдиев аның икесенә тукталырга киңәш итте. Архитектор Вячеслав Нилов проектында торак йортлар янында яңа мәчет, стадион, лицей төзелеше дә каралган. Шәһәрнең баш архитекторы Алмаз Идрисов исә Серафим Саровский храмын стелла итеп калдырып, юлның ике ягына бер-берсенә охшаш йортлар төзергә тәкъдим итә. Шәһәр төзелеше утырышында әлеге проектларны ахырга кадәр эшләп бетергә һәм соңыннан берсен сайлап алырга карар кылдылар. Монда бер нинди күңелсезлекләр дә юк, теге пычраклыклар да юк монда. Чаллы татар драма театры премьерага әзерләнә. Шәһәрдәшебез Айгөл Әхмәтгалиева әсәре буенча куелган спектакльне кайчан карый алыр, хәбәрчебез белде. Чаллы тэквондочылары Россия беренчелегендә катнашачак. Сайлап алу ярышлары шәһәрдәшләребез өчен уңышлы булды. Кировская обувная фабрика предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви, начиная со смены подошвы и заканчивая полной заменой низа. С изношенной обувью проводится и полный внутренний ремонт, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. При необходимости обувь подгоняется по размеру и полноте ноги. На все работы дается фабричная гарантия. Представители фабрики будут принимать вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 3 февраля в ДК КамАЗ. Открылся новый современный клуб единоборств. Набираем группы для занятия в секции бокса и кикбоксинга от 7 лет. По адресу город Набережные Челны, проспект Мира, 904А. Качественное решение проблем при катаракте и глаукоме. Снятие очков у детей до 1,5 диоптрий. Кабинет медицинских анализов. Клиника Газизовых, 1408. Раньше телевизоры были толстые, деревянные и подслеповатые, а первая передача вообще неинтересная, неподвижная точка. Но ученый Борис Розинг был в восторге. Опупеть! Зацени, какие цены в корпорации Центры Селдом! Бери электронику и мебель с 1 по 16 февраля. Если сервак не рухнет, я вам любой авик завьюрю. Переведи.
Сіз туры эфирда яңалыклар чыгарылышын карыйсыз, әбез дәвам итәбез. Февраль айы балалар һәм яшьләр арасында узучы чараларга бай булыр дип көтелә. 4-5 февральдә Шатлык яшьләр үзәгендә республика күләм уздырылучы Созвездие йолдызлык 2016 телевизион эстрада сәнгате фестиваленең сайлап алу турлары үтәчәк. Иҗади ярыш 4 номинациядә җыр, бию, нәфис сүз һәм җыр ансамбльләре арасында уздырылачак. Фестивальдә 5 яшьтән алып 21 яшькә кадәр булган иҗат сөючеләр катнаша ала. Бүгенге көнгә 214 катнашучыдан гариза килгән. Төбәк тур 9 һәм 10 мартта КамАЗ мәдәният сараенда узачак. 11 мартта Казанда гала-концерт. Узган ел безнең чаллылар Гран-при һәм башка номинацияләрдә алдынгы урыннарны алган иде. Чалда безнең Татарстан дип исемләнгән 6-нчы республика яшьләр форумында да гаризалар тапшыру бара. Ул 29 февральгә кадәр кабул ителә. Форум 10 мәйданчыкка бүленгән. Мәсәлән, сәнгать һәм архитектура мәйданы, эшмәкәрлек мәйданы, игелек мәйданы һәм башкалар. Анда 14 яшьтән 30 яшькә кадәрге яшьләр катнаша ала. 2015 елда безнең Чаллыдан 11 проект алдынгылар рәтенә керде. Бик күп проектлар тәкъдим ителеп презентациялана һәм аннан соң республика социаль мөһим булган проектларга һәм грантка бәйге уздыра. Әгәр идея республика күләмендә яхшы дип табыла икән, аңа проектын тормышка ашыру буенча ярдәм күрсәтелә. Шулай ук Чаллыда 1 февральдән балалар һәм яшьләр оешмалары җитәкчеләре һәм лидерларының бөтен Россия буенча уздырылучы 21 гасыр лидеры шәһәр этабы бәйгесендә старт алды. Бүгенге катнашырга 30 гариза кабул ителгән. Гаризалар кабул итү 10 февральгә кадәр дәвам итә. Финал март башында IT-паркта үтәчәк. Узган ел Чаллы егет-кызлары уңышлы нәтиҗә күрсәтеп, Россия президенты премиясын алуга кандидат булдылар. Әмнә Чаллы Татар дәүләт драма театры премьера әзерли. Баш режиссер Фаил Ибрахимов Чаллыда яшәп иҗат итүче язучы Айгөл Әхмәтгалиеваның «Ул бит кичә иде» пьесасын сәхнәләштерүгә кереште. Бу спектакль 1 ел элек Чаллы сәхнәсендә Оренбург театры тарафыннан уйналган иде. Тик Чаллы тамашачысы аны бер генә көн күреп калды. Спектакль нәрсә турында? Әлеге әсәр Чаллы режиссеры һәм артистларын кайсы ягы белән җәлеп итте? Хәбәрчебез Илсия Вәлиуллина сюжетында. Моңсу комедия 2 пәрдәлек 10 күренештән тора. Күренеш күпчелек шәһәр фатирында бара. Сюжет бик гади. Диләрә белән Әсхәт бер никахлашып аерылышкач, яңа парларын излиләр. Күршеләр, туганнар, дуслары вакыйгаларны бутап бетерә. Монда бер нинди күңелсезлекләр дә юк, теге пычраклыклар да юк. Монда күп пьесаларда кулланыла торган инде ишү сәхнәләре дә юк. Монда шундый тискәре образлар да юк. Бөтен образлар шундый матур, шундый комик язылган. Шуңа күрә күңелебезгә бик якын килде. Лирик комедияга музыканы композитор Васим Әхмәтшин язган. Рольләрне Инсаф Фахретдинов, Рафаэль Сәгъдуллин, Рушания Таһирова, Алсу Хәбетдиновалар белән бергә театрның яшь артистлары уйный. Ялгыз хатыннар да үз сорауларына җаваплар табарлар дип ышанасым килә. Һәм инде ирдә балалары булган менә карап торганда бик тә бәхетле хатын кыз кебек, аның эчендә нәрсә кайный, нинди хисләр борчый аны, нәрсәләр борчый. Монда бәлки үзләренә ниндидер җаваплар да табарлар дип ышанасым килә. Ул бит кичә иде пьесасын шәһәрдәшебез язучы Айгөл Әхмәтгалиева язды. Ул башта хикәя булып дөнья күрде. Аннарысын язасы килү теләге аны пьеса итеп төшерергә итәрде. Пьеса итеп язганда әлбәттә инде бу вакыйга гына төп урынны алып калмады. Гомумән бүгенге көндә ир-ат ялгызлыгы, хатын-кыз ялгызлыгы, юнне егетләр калмады дип кияүгә чыга алмыйча тилмергән кызлар язмышы. Менә шушындый сораулар әлеге пьесаның нигезенә салынды. Премьера апрель айында булыр дип көтелә. Шул ук вакытта театр сәхнәсендә Зифа Катырованың язмышлар сынавы әсәре буенча спектакль куела. Аның премьерасы 4, 5, 6 мартка билгеләнде. Илсия Вәлиуллина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Иң матур чыршы кемнеке? Шул исемдәге республика бәйгесенә йомгак ясалды. Кызганыч безнең Чаллы чыршысы җиңүчеләр исемлегендә юк. Муниципаль берәмлекләр арасында 1нче урын Әлмәт, 2нче урын Зәй һәм 3нче урын Бөгелмә районнарына бирелде. Атна ахырына кадәр әле синоптиклар җылы һава торышы фаразлый. Термометр баганасы -5 градустан түбән төшмәячәк. Әмма соңрак салкыннар кабат кайтачак. Шуңа күрә җылы киемнәр белән хушлашырга иртәрәк. Чаллылар һәм шәһәр кунаклары өчен зима кибете ябылуы уңаеннан ташламалы бәяләрдән 2000-нән артык тун моделе тәкъдим итә. Даими клиентлар һәм пенсионерлар өчен өстәмә ташламалар каралган, һәрбер сатып алган үз киеменә өстәп бүләкләр дә бирелә.
Салон ябылу уңайынан бездә акция үтә. Барысы да бер бәядән 23,900 сум. Бездә тун һәм дубленкаларның киң ассортименты. Тун сатып алган очракта бүләккә күн куртка һәм пуховик. Кибет ябылу уңайынан сатып алучыларга отышлы товар алу мөмкинлеге бирелә. Пришла в магазин «Зима». Зима кибетенә килдем һәм искиткеч мутон тун алдым. Миңа язгы куртка һәм пуховик бүләк иттеләр. Рәхмәт. В магазине «Зима» я уже одеваюсь не первый раз. Зима кибетендә беренче тапкыр гына киенмим. Бик яхшы хезмәт күрсәтәләр. Сайлап алу мөмкинлеге бик зур. Зима кибетендә 36дан 72гә кадәр барлык үлчәмнәр дә бар. Үзенчәлекле модельләр беркемне дә битараф калдырмаячак. Кибет палитра сәүдә үзәгенең 3нче катында урнашкан. Казанда ММА катнаш сугыш төрләре буенча Татарстан чемпионаты узды. Чаллыданың 7 авырлык категориясында 8 көрәшче яклады. 2015 елда иң көчле көрәшче дип табылган 93 килограмм авырлыктагы шәһәрдәшебез Илнур Самиголлин бердән-бер чемпион булды. Чаллының башка көрәшчеләре Ришат Харисов, Эрнас Сәүбанов һәм Руслан Алибекова үз финалында Әлмәттән килгән көндәшләренә җиңелде. Алар көмеш медальгә ия булдылар. Тагын бер бронза 84 килограмм авырлык категориясында Иван Камалетдиновта. Гомум команда зачетында Алтын Урда клубы беренчелеккә чыгып җиңүче булды. Апрельдә барлык финалчылар Идел буе федераль округында республика данын яклаячак. Кама аланында яшьләр арасында Олимпия тэквондосы буенча Татарстан беренчелеге үтте. Бу безнең спортчылар өчен быел әле беренче ярышлар, һәм алар Россия чемпионаты өчен сайлап алу турыда булып тора. Безнең команда ничек чыгыш ясады һәм ничә спортчы бөтен Россия турнирына барачак. Бу хакта алдагы сюжетыбызда. Чаллы тэквондочылары һәр елны төрле дәрәҗәдә чемпионатлардан күп санлы медальләр белән кайта. Хәзер тэквондочылар әле яңа гына ачылган Ашико үзәгендә шөгыльләнә. Нәтиҗәләр тагын да яхшырырга тиеш. Бу расланды беренчелегендә безнең спортчылар 5 алтын медаль яулады. Трудности у меня были в том, что мне было как после... Яңа елдан соң беренче ярышлар иде бит, бераз катлаулы булды. Тик мин шулай да алтын медаль яулый алдым. Хәзер универсиада, Европа беренчелекләрендә һәм башка халыкара ярышларда җиңгән яшь спортчылар өлкәннәр категориясына күчә. Аларга алмашка башкалар килә. Тренерлар әйтүенчә, сәләтле һәм өметле спортчылар шактый. Ребята есть достойные, хорошие, я думаю, что мы... Өметле яшьләр бар, алар Татарстан беренчелегендә уңышлы чыгыш ясар дип ышанам. К сожалению, перешла в следующий возраст. Хәзер Татарстан беренчелегендә 2 беренче урын алучы Россия ярышларына әзерләнә. Ул Алабугада үтәчәк. Республиканың 20 командасына өстәмә урыннар да бирелде. Турнирда 12 шәһәрдәшебез катнашачагы билгеле инде. Аларның саны тагын да артырга мөмкин. Лесин Ханова, Константин Величко, Алексей Иванов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар. Студияда Лейсан Ханова эшләде. Шәһәребездә булган яңалыкларны сез tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә карый аласыз. Ә мин сезнең белән саубулашам. Иртәгә очрашканга кадәр исән сау булыгыз.